Илфат Камалиев, халкыбыздың легендар артисты, Гариф театрының артисты, кино артист. Сине бүген очраттык. Менә син яңа спектакльдә уйныйсыңмы? Нинди рольне уйныйсың? Уйный менә яңа спектакль безнең солдатлар турында, дембелләр турында. Ул булып чыга. Ул солдатның төшегенә булып чыга. Яшь солдат шулай дембел булып хыяллана инде. Мин бу спектакльдә генерал булып уйныйм. Башта прапорщик булам, шуннан соң төшендә генералга әвереләм инде. Бик кызыклы, бик матур гына спектакль. Яшьләр турында. Кинода да катнашасың бит, фильмнарда уйныйсың, шулай бит? Сине җылы-җылы карыйлар, һәм хатыннар әйтә, аларда шушы җегеткә кияүгә чыгырыйк, бик әйбәт дип, менә аларга нәрсә, сиңа бәйләнгәннәр юкмы хатыннарның? Bütün Tataristan хатыннарын кызык инде ул, заманча инде андай әйберләр, заманча улай, андай нәрсә юк, ялалар пакет. Әгәр дә хатлар шунда килсә, телефоннар. Күзләреннән тоям шулай дип әйтергә теләгәннәрен. Тоясыңмы? Сине китмәсең алар янына чыгып? Юктыр. Хатыннар янына. Юк инде, Юк. Минем яраткан хатыным бар. Син өйләнгәнме? Өйләнмичә инде. Күп артистлар аерылалар да театрда эшләргә. Синең хатын кем? Өйләнсәм дә инде күптән торабыз инде, күптәннән торабыз. Хатының кем? 16 ел. Хатыным менә артистка, бергә эшлибез театрда. Ул да монда эшли. Кара, көнләмимсең, хатыныңнан көнләшмисеңме? Чөнки театрда бит аны кемдер кочаклап алырга мөмкин, суырып үбергә дә мөмкин. Бу синең ачуыңны китермиме? Юк, әгәр дә эш буенча булса, юк инде, юк. Ачуыңны китермәйс. Эш буенча булсабы? Эш буенча булса булмый. Эш буенча булса сүз әйтмисең инде, бит. Каткач тау, атып бермисеңме ниләрне? Савытсаба. Юк инде. Юкмы? Юк, андай бер юк. Әйдә, спектакльдән бер үзек кенә. Горурланам гына. Ничек инде матур хатын. Бер үзек кенә укып китә алмыйсыңмы спектакльдән? Ой, Аллам. Бер-ике сүз. Сиңа шалтыраталармы? Ярый, мин сине озатып калам. Әйдә, син чап инде алайса. Давай. Мин сине озатам. Ярый, исән сау бул. Бик зур рәхмәт. Ярый, исән сау бул. Ярый. Китте. Чапты. А я говорю, думаю, что мне